Хәзер күрәм, киресенчә, Европа илләрендә үз тамырларына кире кайту, мин яраткан Алманиядә диалектлар белән кызыксыну арта. Димәк, бу бөтен кеше аңлый торган тенденция да түгелдер ул, бәлки без аны бәлки аңлап та бетермибездер. Бездә инде кызганычка каршы менә шундый тенденция күренә. Менә мин шулай ук бер теге чагыштыру ясыйм инде. Мин кичкенә вакытта авылга кайтадыр идем, безнең буын вәкилләре, әби бабайлары янына авылга кайталар иде. Ул вакытта бөтен татар авыллары татарча сөйләшә иде, бөтен кеше татарча сөйләшә иде. Урамда русча сөйләшә торган кешене очратып булмый иде. Балалар да, олылар да. Һәм безнең ата-аналар әйтәләр иде: "Ай, менә молодец, улым, кызым 2 ай эчендә авылда яшәп, татарча öğrenip килде, татарча өйрәнеп кайтты." Хәзерге көндә шундый ук ситуациядә ата-аналар җибәрәләр балаларын авылга, алар пыр тузып, әби бабаларын русча сөйләштерәләр. Һәм өйрәтеп киләләр. Һәм өйрәтеп кайталар. Өйрәтеп кайталар. Менә тенденция дип әйтик инде, менә нишләтеп була аны? Мин рецептым юк. Әгәр дә менә мин хәзер авылга кайтам икән, менә мин әле менә Сабантуй вакытларында Зәйр районы Урта Баграш авылында булып кайттым. Мин үзем шул авылга кайтадырым ел сайын, әби бабай шунда яшәгән вакытта. Ул вакытта бер кеше русча сөйләшмидер инде. Хәзер кайтасың, бер кеше татарча сөйләшми. Авылдан барасың, бөтен балалар үзара русча сөйләшәләр. Сөйләшеп карадык берсе белән. Сорадык: "Син кем, милләтең буенча?" "Ну, наверное, я русский", ди. "Россия", ди, "Татарского не знаю", ди. Ну, керәшен баласы инде. Ну, шулай ул. Димәк, менә бүгенге көндә без халык санын алуга якынлашабыз, әмма вакыты килеп җитә. Димәк, яшьләрнең үз аңына менә моны без ничек тә булса индерергә, сеңдерергә тиеш. Һәм ничек итеп? Монда Мөмкин, юллары. Минемчә, монда опять-таки татарча әйтсәк, мин рецепт бирә алмам. Менә бит авыл бетмәсен дип әйтәбез, Җитеп әйме? бетмидер, теге әзерлегем дә, карашның киңлеге дә җитеп бетмидер. Шулай да, минем уйлавымча, без хәзер бөтен мөмкинлекләренә файдаланырга тиеш пропагандага. Пропаганда алып бару, акыллы пропаганда. Бөтен яктан да тарихыбызны, телебезне, гореф-гадәтләребезне, ата-аналарыбызның тәҗрибәсен, мәдәниятны, безнең татар милли ашларын, ләкин теге тупой аңлат, ничек дип әйтик инде, тупас, примитив ниндидер ысуллар белән генә түгел, аны заманча эшләргә кирәк. Аны менә интернет аша, ниндидер яңа технологиялар аша, ниндидер яңа чаралар уйлап чыгарып, шул вакытта без балаларда ниндидер кызыксыну уята алабыз. Чөнки монда хәзер дөресен әйткәндә, ул глобализация ул бөтен кешегә дә кагыла. Бөтен кешегә, урысның үзенә дә дөресен әйткәндә. Хәзер рус телен тыңлап кара, бигрәк тә яшьләр арасында аларның сөйләшү, мин аны яртысын аңламыйм. Сленг белән сөйләшәләр. Сленг белән сөйләшәләр, ул әле инде инглиз сүзләренә нигезләнгән яңа сүзләр барлыкка килгән. Мин бит инде үзебез дә шулайрак сөйләшәдер, үзебезчә дип әйтәгез инде заманында. Ләкин хәзерге заман балалар алар гомумән глобаль яңа ниндидер бер баскычка күтәрелделәр һәм шул баскычтан төшәргә теләмиләр. Барысы да әйе. Ул русларда да шул тенденция бар. Ләкин бит руслар алар күп миллионлы милләт. Без кичкенәрәк милләт, әйме. Безнең проблемалар кискенрәк, безнең авыррак проблемаларыбыз. Монда минемчә менә шушы пропаганда ниндидер юллар табып, аны мөмкин кадәрле көчәйтергә, үстерергә, матур иттереп алып барырга кирәк. Элекке менә безнең теге сан белән генә, микъдар белән генә алу, теге кеше җыеп, аларның каршысына чыгып сөйләү, ул бармый торган ысул хәзер. Бүгенге көн замана яшьләрен әйтик, замана кешесен креатив ниндидер ысуллар белән мөмкин. Әйтик, мәсәлән, бар бит бөтенләй дә эш алып барылмый түгел. Мәсәлән, Пешән базары дигән менә бу матур проект бар, әйме. Монда безнең миллилек, монда безнең милләтебезне саклап калуның бер формасы дип әйтик. Шулай ук китапханәбезне алыйк, шул ук форма бит, анда нинди генә проектлар башкарылмый. Айгөл, андый мисаллар бар, Аллага шөкер. Ансы әле ниндидер өмет уята дип әйтик инде, өмет ялтырга мөмкинлек бирми. Монда һичшиксез теге элекке буынга гына таянырга ярамый. Менә шунысы да бар. Монда һичшиксез яшьләрнең үзләрен тартырга кирәк, алардан сорарга кирәк. Сезгә нәрсә кирәк, дуслар? Сез нәрсә телисез? Ничек алып барыр идегез? Монда һичшиксез чит ил тәҗрибәсенә таянырга кирәк. Чөнки без бит инде беркайчан да теге яңадан велосипедны уйлап таба алмыйбыз, әйме. Чөнки башка илләр бар. Башка күп милләтле илләр бар. Аларның тәҗрибәсе бар. Күп милләтле дәүләтләрдә дә ул проблемалар һичшиксез бар. Һәм әлбәттә
аларның тәҗрибәсен без өйрәнә алабыз. Бу монда бөтен нәрсәләрне, бөтен мөмкинлекләрне файдаланып, уртага салып, ниндидер бер ысул, ниндидер юл табарга мөмкин дип саныйм мин. Монда өметне югалтмыйбыз әле. Һәм әлбәттә менә шушы туган телләр елы, халык бердәмлеге елы дип әйтәбез. Менә шушы минемчә матур, бик күп матур безне шатландыра торган, өметләндерә торган чаралар бар, уздырыла бит. Бөтенесе менә онытылмасын иде, бер елга гына теге бер компания булып кына калмасын, киләсе елларда да шулай матур итеп шушы юнәлештә алып барылсын иде. Чит илләр темасына кереп китәбез. Сез инде бик яратасыз Алманияны беләбез, чөнки сез анда инде яшәп тә кайтыгыз һәм шулай инде Европа, Азиядагы әйтик диаспора тарихлары, әйме? Бүгенге көндә чит илләрдә барыбер милләт үзе аңа дигән әйбер бүгенге көндә көчлерәк яшидер кебек һәм аларда саклап калу мөмкинлекләре дә аз дип әйтеп булмый. Ну, бәлки бу сүз сезгә ошамас, Айгөл. Кабул итәрбез Юк, мин бер дә диаспорада татар теле сакланыр, аларда ул көчлерәк дип бер дә андый фикердә түгел. Ләкин барбер җәмгыятьләр, алар барбер милләтләрне берләштереп торалар. Айрым җәмгыятьләр бар, айрым эшләр алып барыла, ләкин глобаль алсак, анда ассимиляция процесслары, анда руслашу яки башка илләрдә инде шул башка илләр телләренә яраклашу процесслары һичшиксез көчлерәк. Аларның мөмкинлекләре шикләнгән, алар бары тик Татарстанга карыйлар, өметләнеп. Татарстанның да мөмкинлекләре әллә ни түгел, гәрчә безнең конституциягә язылган бит инде ул диаспораларның ниндидер милли мәдәни мәнфәгатьләрен, ихтыяҗларын канәгатьләндерү Татарстанның төп эшләренең берсе дип әйтәм. Дөрес ул, әйме. Татарстан әлбәттә булыша, ләкин бит Татарстанның да мөмкинлекләре теге шиксез түгел. Һәм киләчәктә кызганычка каршы диаспорада ул процесслар бик көчле бара. Менә без заманында бик күп экспедицияларда йөрдек. Әле ул 70-нче елларда, 80-нче елларда ул артык сизелмидер. Мин бер Касыйм районында гына вакытта гаҗәпләнгән идем. Яшь буын татарча белмидер инде татар авылларында. Бу 78-нче, 77-нче еллар. Ул чорда Касыйм татарлары арасында ул процесслар көчәйгән иде инде. Башка өлкәләрдә әле татар авылларында алар гөрләп яшиләр иде. Анда театрлар килә иде, музыка концертлар куялар иде, мәктәпләр эшли иде. Балалар сөйләшә иде татарча. Хәзер ул процесс менә мин заманында Касыйм өлкәсендә күргән процесс минемчә бөтен чит төбәкләрдә, Татарстанның чит төбәкләрдә татарлар арасында бик каты күзәтелә. Кызганыч. Бүгенге көндә сез институтта эшлисез һәм гомумән энциклопедия институты бүгенге көндә нәрсә белән шөгыльләнә? Фәнни эшләр. Монда мактану мөмкинлеге дә бар шул. Бу нисбәтән. Мактанып алыйм инде, чөнки безнең хәзер шактый матур басмалар дөнья күрдек. Кызганычка каршы артык зур тираж белән түгел инде. Без ниһаять үзебезнең төп бурычыбыз, төп вазифабызны тамамладык. Ул татар энциклопедиясе, 6 томлык татар энциклопедиясе басылып чыкты. Бөтенесе дә русчасы 6 том, татарчасы 6 том. Һәм инде димәк бу безнең бурычыбыз үтәлде дип саныйбыз. Хәзерге көндә без инде яңа баскычка менергә тырышабыз, яңа үрләргә таба атлыйбыз. Димәк, безнең хәзер, мәсәлән, электрон энциклопедия замана таләпләренә җавап биреп, электрон энциклопедия проекты башланып китте. Матур гына бара ул һәм монда инде безнең республика җитәкчелегенә рәхмәтемне әйтәсем килә. Чөнки бу проект без хуплау тапты җитәкчелек тарафыннан. Безнең менә табигатькә багышланган энциклопедия бүгенге көндә татарчага тәрҗемә ителеп басылып чыкты. Бик матур Татарстан Республикасының табигаты һәм табигый байлыклары дигән природные ресурсы Республика Татарстан энциклопедиясе бик кызыксыну тапты. Зур. Без аларны һәр вакытта да бик матур чыгарабыз. Полиграфия ягыннан бик матур басмалар. Аларны без әлбәттә шулай интернетта да хәзер элеп куябыз. Алар менә безнең Татарика энциклопедиясенең сайтында барса да аларны табып күреп була. Безнең тыңлаучылар кызыксынсалар, безнең институтның барлык басмалары PDF форматында безнең tatarika.org энциклопедиясе сайтында урнаштырылган бөтенесе дә. Без диаспора тарихына багышланган басмалар белән дә мактаналабыз. Менә Казакстан татарлары турында энциклопедия моннан бер 3-4 ел элек басылып бик зур кызыксыну тапты. Казакстан диаспорасында да, бездә дә, без аны менә Казакстан консуллыгы белән бергәләшеп тәкъдим иткән иде, презентациясын уздырган иде. Менә безнең хәзер бик матур проект бара. Ул Татарстан Республикасының турак пунктлары дигән, населенный пункт Республика Татарстан русчасы басылып чыккан беренче томы энциклопедия, 3 томлык энциклопедия була ул. Шунда менә 14 районга багышланган авылларга, һәрбер авылга ниндидер бер тарихи справка
энциклопедик белешмә Белешмә. бирәбез. Һәм менә хәзер икенче том әзер, ул басыла. Беренче томын татарчага тәрҗемә итеп, аны бастырырга җыенабыз киләсе елда. Димәк, без инде паритетны сакларга тырышабыз. Русчада, татарчада, гәрчә безнең әлбәттә күпчелек басмалар русча басылып чыга, ләкин без инде әһәмиятлерәк басмаларыбызны һәр вакытта да татарчада бастырырга тырышабыз. Без әлбәттә шулай ук Татарстан Республикасының 100 елгына багышлап берничә матур басма чыгардык. Ул мәсәлән Татарстанга 100 ел дигән энциклопедия, Татарстану 100 лет рус телендә без бастырып чыгардык. Татарстан Республикасының сәяси эшлеклеләре, политические деятели Республики Татарстан 100 ел дәвамында шулай ук 100 биографик шундый матур очерк басылып чыкты. Һәм инде менә шушы эш бара, һәм без яңа ысуллар эзләргә тырышабыз. Менә без YouTube'та канал ачтык, безнең институтның үзенең каналы бар. Һәм без атна сайын ниндидер булса шәхескә багышланган кыска гына шундый матур роликлар бирәбез. 5-6 минутлык. Шулай ук кызыксыну таба безнең менә ул тел саклау комиссиясе Марат Атыфулла Әхмәтов безгә ачык йөз күрсәтте. Рәхмәт аңа. Һәм шул безнең уртак проект булып чыкты. Ул без аның белән горурланабыз. Ул минемчә матур дәвам итә бар. Һәм әле безнең тагын планнар бар. Без әле теге яшьләр бик ярата торган TikTokка да кирип китмәкче булабыз. Хәтта Мин әле монда планнар бар. Мин сезгә үзебезнең серебезне дә әйткәнмендер бәлки. Алданрак та әйтеп куйган. әйбәт, яхшы. Ну, планнар бар. Монда бит әле мин сорамакчыйм, электрон вариантта гынамы, тагын нинди чаралар кулланасыз, тагын нинди алымнар белән эшлисез дип сорамакчыйм. Сез инде барсын бергә җавап бирдегез. Без яңа юллар эзлибез инде. Чөнки теге элек китап кына бастырып шал барып булмый бу юнәлештә. Китап әлбәттә ул үзенең аның әһәмиятен югалтмый, ләкин аның тиражы аның хәзерге көндә артык зур түгел. Менә безнең энциклопедиялар 1000-нән артмыйлар инде, кызганычка каршы ярый. Торак пунктлары 2000 булды даим. Аларны без инде районнарга алып чыгып, районнарда тәкъдим итәбез. Аларны бик районнар яратып кабул итәләр. Алдада бу практиканы без дәвам итәрбез дип уйлыйм мин. Менә яңа юллар эзлибез. Әгәр дә безнең тыңлаучылар ниндидер тәкъдимнәр ясасалар, мин бик шат булыр идем. Нәрсә кирәк, нәрсә кызыксындыра безнең халыкны, нәрсә кирәк тыңлаучыларга, кызыксынучыларга. Әлбәттә, мин безнең сайтта да без кабул итәбез хатларны, без телефон аша да ачык, YouTube'та да язып була.